Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Полиция хезмәткәрләре Росгвардия юхиди экипажлары шолда яңа ел төне куркынычсызлыгы ничек тәэмин ителәчәк? Татарстанда чыршы операциясы старт ала, хокук бузучыларга нинди штрафлар каралган? Полиция хезмәткәрләре Росгвардия юхиди экипажлары олары барысында яңа ел төнендә куркынычсызлыкны тәэмин итәчәк. Барлык мәгариф учреждениеләрендә бәйрәм чаралары вакытында җәмәгать тәртибен һәм балаларның иминлеген бәлик булмаганнар эшләре буенча бүлекчеләр хезмәткәрләре, участок полициясе хезмәткәрләре, шулай ук җәмәгать хокук саклау формированиеләрендә катнашучылар күзәтәчәк. Тулырак калдагы минутларда. Бу атнада 20 декабрьдә үзәк чыршыны ачу планлаштырыла. Чарага ички эшләр органнары, Росгвардия хезмәткәрләре, форпост яшьләр формированиесендә катнашучылар, муниципаль хезмәткәрләр һәм шәхси сак оешмалары хезмәткәрләре җәлеп ителәчәк. С 31 декабря по 1 января на центральной городской елке планируется задействовать около 155 сотрудников полиции, 21 сотрудник Росгвардии и еще более 50 членов различных правоохранительных формирований и служащих. Безопасность дорожного движения в городе обеспечит 23 экипажа ГИБДД. Раштуа төнендә дини юлалар уздыру урыннарында җәмәгать тәртибе иминлеген тәэмин итү өчен 30-дан артык полиция хезмәткәрләре җәлеп ителәчәк. В особый период для нас, для всех, с учетом всего сказанного и то, что сказал Райли Рагович, и то, что сегодня происходит, мы должны принять дополнительные меры, потому чтобы обеспечить высокий уровень общественной безопасности в городе. Возможности для этого у нас есть, с привлечением всех силовых средств. Барлык төп чыршы майданчыкларын койма белән әйләндереп алачаклар, шәһәр халкын һәм кунакларны тикшерү чаралары узганнан соң кертәчәкләр. Моннан тыш кешеләр күпләп була торган урыннарны белгечләр, кинологлар һәм саперлар тикшерә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда пиротехника куллану өчен 6 майданчык билгеләнгән. Алар барысында янгын сөндерү чаралары һәм махсус мәгълүмат стендлары белән җиһазландырылачак. Моннан тыш 25 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. Яңа ел чоры башланды. Быел 234 объектта яңа ел тамашаларын уздыру планлаштырыла. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәлешен тикшереп тору максатында дәүләт янгын күзәтчелек хезмәткәрләренең профилактик визитлары оештырылачак. Моннан тыш 25 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. В период особого противопожарного режима будет установлен запрет на использование пиротехнических изделий 1, 2 и 3 класса опасности в пределах 500 метров от границ объектов промышленности, транспортной инфраструктуры, топливно-энергетического комплекса, а также в пределах 50 метров от границы объектов жилищно-коммунального хозяйства, объектов с массовым пребыванием людей. Искәрмә булып бенгал утлары һәм шыпылдыткычлар тора. Шулай ук шәһәрдә пиротехник эшләнмәләрен эшләтеп җибәрү өчен 6 махсус майданчык билгеләнгән. Аппарат киңәшмәсендә Наил Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, профилактик визитлары барлык мәгариф учреждениеләрен кылычларга тиеш. Все нужно проверить, посмотреть, еще раз посмотреть все объекты культуры, где проводится большое количество елок, утренников, ДК «Энергетик», Татарский драматический театр, Русский драматический театр «Мастеровые», ДК «КамАЗа», много-много-много учреждений. Янгынга каршы махсус режимда гамәлдә булган чорда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузган өчен штраф 2 тапкырга арта. Физик затларга 10 меңнән 20 мең сумга кадәр, вазифаи затларга 60 мең сумга кадәр, предприятиеләргә 60 меңнән 80 мең сумга кадәр, юридик затларга 800 мең сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Законсыз чыршы өчен штраф. Татарстанда 31 декабрьгә кадәр ылыслы агачларны законсыз сатуны кисәтү максатыннан чыршы операциясы узачак. Хокук бузучыларга нинди штрафлар каралганы бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез.
Şolalarning ko'bisi shirshlarni sotib ola ham bezey boshladi. Birovlar yosalma og'ochlarga, ikkinchilari tiri shirshlarga ustunlik berdi. 23-dan 31 dekabrga qadar Tataristonda shirsha operativ profilaktik operatsiyasi o'tashaq. В рамках данной операции предусмотрено усиление контроля движения транспортных средств на дорогах. Совместно с муниципальными служащими запланировано проведение целевых рейдов по выявлению и пресечению незаконной торговли хвойными породами деревьев на елочных базарах и других отведенных для этого местах. Ылыслы og'ochlarini zakonsiz kesgan uchun administrativ shtraf qaralgan, gражданlar uchun 4000 so'mga qadar, vazifaviy zotlar uchun 40 000, yuridik zotlar uchun 300 000 so'mga qadar tashkil etdi. Кроме того, в случае, если нанесенный ущерб составляет свыше 5000 рублей, за нарушение природоохранного законодательства предусмотрена также уголовная ответственность. По статье 260 Уголовного кодекса Российской Федерации и по статье 261 Уголовного кодекса Российской Федерации. Tekshiruvga shahardagi shirshi bozorlarida elagashak hollarda og'ochlar sotuvi endi boshlandi. Liliya Gatina, Sergey Vildanov, Yangiliklar. Yangi yilga qadar oz vaqt qolib bora, ustalning tub bezagi dengiz otli rizqlari ham Kamchatkadan turdan-tur ketirilgan Qizil O'ldiq bo'lashaq. Shuliq vaqtda Yorsho'lidan chetga ketarga kerakmi? Shaharda yanadan ko'rgazma yarminka ochildi. Assortiment turida kelasi materialda. Yangi yil ustalin eng ta'mli rizqlar bezi hamshollarning ko'bisida Kamchatka yorlaridan zotli dengiz rizqlari maqtovli o'rin olib turar. Yarminka ko'rgazmada Bortik tobiiy yashav tirlagida tutilgan baliqni taqdim etilgan. Baliq ta'mli, suvsil, shoma bilan moyli ham bek foydali. Ko'rgazma yarminkada dengiz zotli rizqlarining assortimenti zo'r. Ularning sho'li holga ham shahar qo'noqlari loyiqli beyladi. Kishuch, garbusha, nerka, keta, oq baliq, livasi, ko'rish, qolabuga, kalmar, paltus, kumbriya, ham albatta Sulaymon baliqlari, podshabikasi, chavicha. Ustavini soylov uchun ostizli, yangi, so'lqin ham qo'ynar usul bilan islangan produksiya. Assortimentda shulayq iri bir tukli Qizil O'ldiq tabor. Uni hozirgi yangi yil ustalini sotib olirga mumkin. Qizil O'ldiqni baliq kabi uqtungdirga, yangi yil ustalini olib qo'yarga mumkin. Ular o'zlarining ta'mli o'zliklarida foydali vitaminlarni yo'qolmayacak. Sotib olmishi bir kimda ketmayacak. Pavilyon Megastro gipermarketi yonida 32 kompleksda o'rnashgan. Qish kuni oyoqlarga g'ina tugul, tangada jili ham o'ng'ayli bo'lsin uchun Belarus oyoq kiyimlari ham tirik tekstili ko'rgazmasi ishini davom etdi. O'ng'ayliliq, modellarining turliligi ham bayya bilan sifatning ideal nisbati. Bu yili sotib oluvchilarga narsa taqdim etalar, olg'ata va ko'rsatirmiz. Problemli oyoqli kishilar o'ng'ayli ham sifatli oyoq kiyimi saylovning qadar qatlovli ekanini bilalar. Belorussiya oyoq kiyimlari ko'rgazma yarminkasida ortopedik tobanlarda, shnurovkada, lipuchkalarda beko'p modellar taqdim etiladi. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Türk tekstili turunda da unuturga yoramıyımından tışbirde üst kiyimleri de termobilyo da sotib olirga mümkün. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Жылы сыйфатлы ояқ киімлері үскі киім ham Türk tekstili sotib olirga oşığız. Ko'rgazma Musajelik prospekti 55B Uzakrat savdo o'zagi LKG Bolalar dunyosi binosi adresi bo'yicha ishli. Bu sizga yetkazib so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatina, sizning bilan sog' bo'lasham, eson-emin bo'lasiz. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Руки вверх бар представляет 24 января в рамках юбилейного тура концерт группы «Воровайки». Легендарные хиты шансона на Сюмбике 40. Подробнее на сайте navchel.rvbar.ru.